Кичке 9-нчы ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич, хәзер булачак темалар турында. Ут белән саксыз кыланумы яки махсус төрткәннәрме? Из года в год горит. Сколько может вот это все продолжаться? Түбән Кама районының Кызыл Шишмә бистәсендә килеп чыккан янгынның сәбәбе нидә? Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Тиз дә, уңайлы да. Таки вакцинация ул кирәк әйбер. Үзеңне саклыйсың, үз туганнарыңны. Казанның метро станцияләре янында ковидка каршы прививка кадый башладылар. Ясатырга теләүчеләр күпме? Бу хакта тулырак Илгиз Шәкүров. Сәламәт шәһәрләр. Придается очень большое значение появлению спортивных площадок прямо в микрорайонах. Халыкның сәламәтлеген яхшырту буенча төбәкләрдә нинди ысуллар кулланыла? Тулырак Шулпан Касымова. Республика балалар клиник хастаханасының Софиюлин урамындагы бинасы төзекләндерелде. Это очень серьезное отделение, которое работает со сложными пациентами. Монда нинди авыруларны дәвалаячаклар? Бинадагы яңа мөмкинлекләр турында Фирүзә Мәҗитова репортажы. Түбән Кама районының Кызыл Шишмә бистәсендә Стахеевларның борынгы йортына ут төрткән булулары ихтимал. Бүген гадәттән тыш хәлләр министрлыгында монда килеп чыккан янгынның беренче сәбәпләрен дә атадылар. Кичә бистәдә республика дәрәҗәсендәге тарихи объект булып саналган Стахеевлар йорты янды. Бүген районга Казаннан мәдәни мирас объектларын саклау буенча дәүләт комитеты вәкилләре дә чыкты. Алар бинаның хәзерге торышын ничек бәяли, аның өчен кем җаваплы булган? Рания Абдрахманова дәвам итә. Увеличение площади продолжается. Яна ут камап алган мәйдан 250 квадрат метрдан арта. Янгын сөндерүчеләр килгәндә бинаның түбәсе һәм өске каты ялкынланып яна. Җирле халык монда балалар кулы уйнагандыр ди. Я выбегла и уже вот все опять стало гореть. Йөгереп чыксам дөрләп яна, ел сайын бер үк хәл. Күпме түзәргә була, дары мишкәсендәге кебек яшибез. И пацаны и девчонки бегают. Анда малайлар да, кызлар да йөри иде. Это уже не первый год. Беренче ел янмый инде ул. Балалар анда еш йөри, тәрәзәләрен ваталар. Әлеге бина мәдәни мирас объекты санала. Утарны 1890 елда сәүдәгәр Иван Стахеев төзетә. Гомумән ул Түбән Кама районындагы 19-нчы гасырдан калган бердән-бер корылма. 130 еллык тарихы дәвамында биредә балалар бакчасы, мәктәп, милиция бүлеге, авыл советы да булган. Соңгы елларда ул буш тора, электр кертелмәгән була. Шуңа бинаның ничек янып китә алуын әле ачыклыйлар. Янгынның мәйданы 250 квадрат метрны тәшкил иткән. Халык булучылар һәм зыян күрүчеләр юк. Янгынның сәбәпләренең ике версиясе карала: ут белән саксыз эш итү һәм ут төртү. 1997 елда Стахеев йорты республиканың мәдәни мирас объектлары исемлегенә кертелә. Ул район хакимияте карамагында санала. Нашими силами. Без булдыра алганчы объектны бикләп куйган идек. Тәрәзәләре томаланып, ишекләре ябык иде. Әмма кайвакыт аларны ваткалыйлар. Без тиз арада бикләргә тырыштык. Безнең өчен аның януы зур югалту. Янгын факты буенча район прокуратурасы тикшерү эше башлаган инде. Сүзләренә караганда, алар бу объектны саклау буенча башкарма комитетка кисәтү ясаган була. Янгынның бүгенге көндә башлангыч сәбәпләре төгәл билгеле түгел. Элек шәһәр прокуратурасы тарафыннан район башкарма комитетына ремонт реставрация эшләре үткәрү кирәклеге берничә тапкыр күрсәтелгән иде. Агымдагы елның май аенда шулай район башкарма комитеты адресына закон бузуларын бетерү турында күрсәтмә бирде. Ул хәзерге вакытта каралды. Бүген яңгы булган урында Казанның тарихи мирас объектларын саклау буенча дәүләт комитетының эшче төркеме килде. Алар хәбәр иткәнчә, Стахеев утары 2018 елда мәдәни мирас объектларын саклау буенча Мирас республика программасына кергән. Аны циклендерү буенча эш башлана, реставрация проекты ясала. Әмма хәзер янгыннан соң проектның эскизын яңадан төзергә кирәк булачак диделәр. Составим акт технического состояния. Хәзер бинаның техник торышы буенча акт төзибез. Аны саклау өчен без нишли алабыз, шуны караячакбыз. Мирас программасы буенча аны циклендерү проекты әзер иде инде. Тик бу хәлдән соң аны яңадан карарга кирәк булачак. Утарга күпме зыян килгән, шуңа карап Стахеев йортын торгызу буенча яңа проект әзерләнәчәк. Түбән Кама телевидениесе ярдәме белән Рания Абдрахманова, Яңа гасыр каналы. 175-нче гимназиядәге атыш вакытында яраланган кызны Мәскәү хастаханәсеннән чыгардылар. Бүген ул Казанга кайтты. Бала башкаланың Пирогов исемендәге клиникасында дәваланган иде. Табиблар аның хәлен тотрыклы дип бәяли. Хәзер федераль хастаханәләрдә Татарстаннан тагын 4 бала һәм 3 өлкән кеше дәвалана. Республика клиник балалар хастаханәсендә исә 3 укучы ята.
Россияның тикшеру комитеты рәисе Александр Бастрыкин илнең төрле төбәкләрендә яшәүче яшь геройларны бүләкләде. Ул алар белән видео режимда аралашты. Элемтәгә чыгучылар арасында Казанның 175-нче гимназиясеннән 7-нче Б сыйныфы укучылары да бар иде. Юстина Глебовага тикшеру комитетының кыюлык һәм батырлык медале, тагын 9 балага югары гражданлык өчен медальләр дә бирелде. Әлеге малай кызлар гимназиядәге фаҗига вакытында үзләрен батырларча тоткан, башкаларга ярдәм күрсәткән. Александр Бастрыкин балаларга һәм аларның әти-әниләренә рәхмәт әйтте һәм гаиләләрнең мәктәптәге сак хезмәте өчен түләргә тиеш түгеллеген билгеләп үтте. Вы не должны платить ни за что. Ата-аналар бер нәрсә өчен дә түләргә тиеш түгел, ремонт өчен дә, ашау өчен дә, аннан бигрәк мәктәпне саклау өчен дә түләргә тиеш түгел. Сезгә тагын бер тапкыр батыр һәм кыю булуыгыз өчен рәхмәт, җәйге ялыгызның һәм тормышыгызның матур үтүен телим. Татарстан Дәүләт Советы депутатлары корал сатып алу һәм куллану тәртибен катгыйлату максатыннан федераль канунга тәкъдимнәр әзерләгән. Казан гимназиясендә булган хәлдән соң президент Рөстәм Миңнеханов корал куллану кагыйдәләрен катгыйлату бурычы куйган иде. Татарстан парламентының законлылык һәм хукук тәртибе комитетында яңа үзгәрешләрне тәкъдим иттеләр инде. Алар нидән гыйбарәт соң? Киләсе сюжет шул хакта. Мы создаем дополнительный барьер через косвенные признаки. Депутатлар мылтык сатып алу яшен 18-дән 21-гә күтәрергә тәкъдим итә. Төньяк төбәкләрдә яшәүче халыклар һәм хәрби оешмаларда хезмәт итүчеләр өчен искәрмәләр каралган. Озын көпшәлек корал сатып алырга теләүчеләр 5 ел сынау узарга тиеш була. По нашему законопроекту нужно сначала иметь оружие. Безнең канун буенча әгәр кеше 5 ел дәвамында пистолет, револьвер ясе булса, ул озын көпшәлек корал алырга да хокуклы була. 5 еллык сынау вакытын кертү юкка түгел. Бу вакыт эчендә кеше төрле яклап ачылырга мөмкин. Хәтта киләчәктә аңа корал ышанып тапшырырга ярамавы да ачыкланырга мөмкин, ди депутатлар. Если у него есть какие-то проблемы, да? Әгәр аның проблемалары, тайпылышлары бар икән, ул күренәчәк. Ул я исерек килеш, я наркотиклар кулланып, я исә сугышып тотылырга мөмкин. Буларга өстәп депутатлар Дәүләт Думасы аша психотроп мәддәләр, деструктив кискен гамәлләргә өндәүче игъланнар таратуны, корал куллану тәртибен бозган өчен җаваплылыкны тагын да арттырырга тәкъдим итә. Предлагается повысить размеры соответствующих административных штрафов. Штрафны 5000-гә кадәр арттырырга тәкъдим итәбез. Әгәр кеше исерек килеш тотыла икән, аның коралын тартып алачаклар. Моңарчы корал турындагы канунга үзгәрешләр кертү мәсьәләсен Владимир Путинның хөкүмәт әгъзалары белән уздырган җыелышында кузгаткан иделәр. Представьте мне свои предложения в письменном виде с тем, чтобы были подготовлены соответствующие поручения правительству. Шулай ук Дәүләт Советында Михаил Мишустинга мөрәҗәгать әзерләгәннәр. Ил хөкүмәтеннән корал алу өчен рөхсәт бирү һәм медицина тикшерүе узу турында закон актларына үзгәреш кертүне көтәләр. Бу тәкъдимнәрне депутатлар сессиядә карарга җыена. Утырыш киләсе атнага планлаштырылган. Илгиз Шәкүров, Фәйрүзә Мәҗитова, Дмитрий Аринин, Наил Абдуллин, Яңа Гасыр каналы. Тапшырыбызны дәвам итәбез. Иртәгә Казанда ДРКБның Сафиуллин урамындагы бинасы ачылачак. Бүген мондагы яңартылган дәвалау үзәген Татарстан вице-премьеры Лейла Фазлыева һәм сәламәтлек саклау министры Марат Садыков килеп күрделәр. Бер ел элек бинаны ремонтка япкан иделәр. Ул республика программасы буенча төзекләндерелә һәм танымаслык үзгәргән. Хәзер хастаханәдә паллиатив бүлекнең мөмкинлекләре дә күчәйтелгән. Уңайлыклары бермә-бер арткан медицина үзәген Фәйрүзә Мәҗитова барып күрде. Сегодня будет вводиться объект после капитального ремонта. Бу республика балалар клиник хастаханәсенең 3нче бинасы. Аны 1 ел буе төзекләндерделәр. Иртәгедән кечкенә пациентларын кабул итәчәк. Здесь будет принимать детское население города Казани, да, Республики Татарстан. Здесь будет находиться отделение паллиативной помощи. Паллиатив медицина ярдәме күрсәтү бүлеге дәвалап булмый торган диагнозлы балаларның хәлен җиңеләйтү өчен махсус ачылган була. Монда эләккән өметсез авырулар һәр даим табиб күрсәтүе астында. Алар ДРКБның реанимация бүлегеннән күчерелә. Бүлектә 1 юлы 13 баланы кабул итә алалар. Оснащено всем необходимым оборудованием. Монда кирәкле барлык җиһаз бар. ИВЛ аппаратлары да, электр суырткычлар да, монитор да куелган, дәвалау үзлегенә ия булган ризыклар да бар бездә. Психологлар белән тыгыз элемтәдә эшлибез. Хастаханә бөер авырулары, тын юллары, ашказаны авыруларыннан дәвалау өчен махсуслашкан. Аллергиядан интегүче балаларга медицина тикшерү уздыру да каралган. Өр-яңа УЗИ аппараты, рентген җиһазы куелган. Рентген ясаган чакта уже ДРКБга аларны җибәрмәйбез, монда гына ясыйбыз. Бу хастаханә 10 балага исәпләнгән. Монда 2, 3, 4 кешелек палаталар. Һәр берсендә өр-яңа җиһаз, һава чистарту аппараты эшләп тора. Урын җирендә монда бүген генә җәйгәннәр. Иртәгә беренче авыруларны кабул итәргә әзерләнәләр. Здесь будет располагаться кафедра
Монда медицина кафедрасы да булачак. Бу хастахана студентларның табиблар белән фикер алышу тәҗрибә мәйданына әйләнә. Я думаю о том, что мы так поэтапно практически... Без киләчәктә республикадагы барлык балалар хастаханәләрен яңартырга җыенабыз. Тиздән илкүләм проект буенча төзелгән балалар онкология диспансерын ачачакбыз. Яңартылган хастаханәләр балалар сәламәтлегенә игътибарны тагын да арттырырга, авыруны алданрак белергә һәм дә аларга мөмкинлек бирәчәк. Фәйрүзә Мәҗитова, Гадер Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Казанда хәзер коронавируска каршы прививканы юл уңаеннан ясатып чыгарга да мөмкин. Шәһәрнең метро станцияләре янында вакцина кадый башладылар. Мобиль пунктлар Кремль һәм Әмәт станцияләреннән кала барлык тукталышлар янында да эшли. Укол кадату өчен авырмау һәм үзең белән берничә документ кына булу шарт. Метро янында вакцина ясатырга теләүчеләр күп микән соң? Илгиз Шәкүров күреп кайтты. Здравствуйте, я хочу сделать прививку от коронавируса. Татьяна Антипова коронавирусқа каршы прививканы күптән ясатырга теләгән. Сыргауханәгә барып йөрергә вакытым юк ди. Бүген менә эштән кайтканда метро янындагы мобиль пунктта вакцина кадатырга булган. Лучше сделать прививку, чем заболеть в это. Авырып ятканчы прививка ясатуың хәерлерәк. Минем улым да вакцина кадатты, киленем дә ясатырга җыена. Мондый пунктлар булуы бик уңайлы, мин бик канәгать. Прививка ясар алдыннан кан басымын, температураны, кандагы кислород күләмен үлчиләр, сулыш органнарын тыңлыйлар. Әлфия Надиршинаның барысы да тәртиптә. Димәк, прививка ясатырга ярый. Мин үзем авырмадым. Үземне саклыйсым киләдер инде әзрәк кенә. Улы бит инде яшемдә улы минем. Мобиль пунктка килгәндә үзең белән паспорт, медицина полисы һәм иминиятләштерү таныклыгы алырга кирәк. Һәр кеше анкета тутыра һәм прививка ясатырга ризалык биреп кул куя. Булган вакциналарны кеше сайлап үзенә ясатала. Бездә Спутник V и Ипивак Корона ясатыла. Кичә безнең беренче генә көн иде, кеше ул кадәр белмәде. Кичә 18 кеше иде. Менә инде бүген 3 сәгать эченә 16 кеше. Базарга килдең, по пути бу эшне эшләп аласың, и все-таки вакцинация ул кирәк әйбер. Үзеңне саклыйсың, үз туганнарыңны, якыннарыңны, балаларны. С работы шла, зашла. А в поликлинику все никак не могла зайти. Очень даже хорошо, что такие есть пункты. Мондый мобиль пунктлар Казанның 9 метро станциясе янында эшли. Бары тик Кремль һәм Әмәт тукталышларында гына алар әлегә юк. Эш сәгате иртәнге 8 яртыдан кичкә 7 яртыга кадәр. Мобиль пунктлардан тыш Татарстанда 153 пунктта вакцина кадатырга мөмкин. Бүгенгә 350 меңгә якын татарстанлык коронавируска каршы прививка ясаткан 243 меңнән артык кеше икенче дозасында. Илгиз Шәкүров, Алмаз Зияддинов, Яңа Гасыр каналы. Татарстан ветеринарлары дуңгыз чумасы, Сибир язвасы, тилчә һәм кош гриппына каршы торырга өйрәнә. Янәсе, Югары Ослан районындагы терлекләрдә бер үк вакытта берничә төрле куркыныч авыру табылган. Шир республикага таралмасын өчен бу урынга ашыгыч төстә берничә җаваплы оешмадан белгечләр дә килә. Өйрәнүләр узган авылдан Рания Абдрахманова. Тикшереп үткәрү пункты барлык машиналарны махсус сыйыкча белән эшкәртәләр. Килдеев авылындагы иртә шулай башланды. Өйрәнүләрнең риваяте буенча җирле крестьян фермер хуҗалыкларының берсендә күпләп терлекләр үлгән. Белгечләр Африка дуңгыз чумасы булырга мөмкин дип шикләнә. Бу для развоз биопрепаратов района. У нас холодильная камера, полный контролируемая температура. Авыру терлекләрне юк итү өчен авылга махсус техника китерелгән. Күчмә лабораториядә дезинфекция җайланмалары да бар. Ветеринарлар, коткаручылар, табиблар, Россельхознадзор белгечләре барысы да чакырыла. Алар куркыныч йыгышлы чир республика буйлап таралмасын өчен чара күрергә тиеш. Пробы подматериала помещает герметичный сейф-пакет. Белгечләр үле дуңгызларның анализларын ала, ул чир барлыгын күрсәтсә, авыру терлекне юк итәчәкләр. 2 метра выкапывается траншея. И все это сжигается. Африка чумасы, Сибир язвасы, тилчә һәм кош гриппы. Белгечләр бу авыруларның барысы буенча да өйрәнүләр үткәрде. Җирле халык исә бәхеткә әлеге йыгышлы чирләр турында ишетеп кенә беләбез ди. Воду им. Кышкыртның суына бер кап антибиотик салам, авырулардан шулай саклыйм. С дикими животными они у нас не пересекаются. Кыргый кошлар безнең хайваннар янына килми, малларыбыз һәр вакыт безнең күз уңында. Куркыныч йыгышлы чирләрне кыргый хайван һәм кошлар тарата ди белгечләр. Былтыр кайбер вируслар Татарстанның берничә районында табылган иде. Әйтик, кош гриппы, Буа, Чүпрәле, Мөслим, Яшелүзән районнарында теркәлә. Алабуга һәм Зәйдә дуңгыз чумасы ачыклана. Бүгенгә республикада әлеге йыгышлы авырулары булган бер генә терлектә юк диләр. Әмма якындагы төбәкләрдән Саратов белән Түбән Новгород өлкәләреннән хәвефле хәбәрләр килеп тора. У нас есть крупные свинокомплексы, крупные птицефабрики. Безнең республикада зур дуңгызчылык комплекслары, кош фермалары бар. Татарстан халкы мөгезле эретерлектә тота, кошлар да асрыйлар. Йыгышлы авырулар килеп чыкмасын өчен аларны кисәтү буенча без бергәләп эшләргә тиеш. Әлбәттә безнең алып сатучылар терлек булсынмы, от булсынмы, кош булсынмы, без алар белән тыгыз элемтәдә торабыз. Без аларны һәр вакыт
һәрвакыт сезон башында җыябыз, алар белән сөйләшәбез, аларга инде үзебезнең киңәшләребезне бирәбез. Терлекләрне йогышлы авырулардан саклый торган ышанычлы вакцина уйлап табылмаган әле. Шуңа бу очракта иң яхшы чара авыруны кисәтү ди белгечләр. Югары Слан районыннан Рания Абдрахманова, Рамил Галиуллин, Алмаз Зияддинов, Яңа гасыр каналы. Ришвәтчелек өчен Татарстан почтасының әлегеге топ-менеджерын 6 ел ярымга ирегеннән мәхрүм иткәннәр. Нинди кырын эшләре ачыла? Реальное время интернет газетасыннан укыгыз. Илнең төньяк башкаласы Санкт-Петербургта халыкара икътисади форум ачыла. Анда быел Алексей Песошин җитәкчелегендәге республика делегациясе дә бар. Алар пленар утырышта катнашачак, төрле илләрнең төбәк җитәкчеләре үзебезнең һәм чит илләрнең зур компанияләре вәкилләре белән очрашачак. Алексей Песошин Нидерланд, Израиль һәм Финляндия илчеләре белән күрешер дип көтелә. Республика премьер-министры шулай ук Россиянең инновацияле төбәкләре берлеге утырышында да катнашачак. Форум 4 көн барачак. Анда икътисад, милли үсеш, иҗтимагый тәртип һәм технология темалары буенча фикер алышачаклар. Казан укучылары арасында ашказаны эчәк авыруларыннан һәм аллергиядан интегүчләр кимегән, моны мәктәпләрдә туклану сыйфатын яхшырту нәтиҗәсе дип атыйлар. Башкалада сәламәт шәһәрләр һәм балаларны дөрес тукландыру дип аталган форум башланды. Анда чит илләрдән, Россия төбәкләреннән 1000нән артык белгеч катнаша. Симерү проблемасына аерым игътибар бирелә. Аны хәл итүнең нинди яңа алымнарын тәкъдим итәләр соң? Тулырак Чулпан Касымова. Казань на протяжении многих лет находится в авангарде перемен. 15 ел элек Казан беренчеләрдән булып мәктәптә балаларны тукландыру буенча Европа системасын кертте. Аңа кадәр укучыларның 3тән бире генә ашханәләрдә кайнар аш ашаган булса, хәзер бусан 90%ка якын. Дөрес туклана башлагач, укучыларның сәламәтлекләре яхшырган. Мы исключили первыми в стране всякие чипсы, газированные напитки. 15 ел элек без илдә беренчеләрдән булып ашханәләрдә чипсы һәм газлы эчемлекләр куллануны тыйдык. Табиблар белән 5 ел дәвамында укучыларның сәламәтлеген күзәттек. Ашказаны, ишәк авырулары һәм аллергиядан интегүчеләр саны кимеде. Әти-әниләрнең мәктәп ашханәләрендә кизү торуы менюны тулыландырырга һәм ризык сыйфатын яхшыртырга ярдәм иткән. Ә мәктәп пикниги проекты белән башка төбәкләрдә кызыксына. Это было очень интересно. Бу бик кызык һәм эчтәлекле проект. Түгәрәк өстәл янында ата-аналар, балалары һәм белгечләр белән берлектә дөрес туклану турында фикер алышалар. Шулай ук дегустация да үткәрелә. Форумда халыкның сәламәт яшәү рәвеше турында да сөйләштеләр. Илдә симерү проблемасы кискенләшә. Бу авыру илдәге һәр 5нче кешедә бар. Шул исәптән балаларда. Вологда өлкәсендә хәлне уңай якка үзгәртү өчен Казан үрнәгенә таянып, ишек алларында спорт мәйданчыклары булдырганнар. Парк һәм скверларда тренерлар төрле күнегүләр үткәрә. Ә өлкәннәр өчен махсус проект эшли. 60+ имеют ряд ограничений по здоровью. 60 яшьтән узган барлык өлкәннәргә дә авыр физик күнегүләр ясарга ярамый. Төрле дәрәҗәдә имгәнүләр алырга мөмкиннәр. Шуңа йөзү буенча курслар ачтык. Алар махсус тренер белән төрле күнегүләр башкаралар. Әлеге хезмәт бушлай. Ульяновск өлкәсендә артык авырлыктан котылу өчен Япония алымын кулланалар. Белгечләр 100 кеше белән эшли. Мы им выдаем всем весы. Без аларга үлчәү, тонометр һәм адымнарны үлчәүче җиһазлар бирәбез. Көненә 10 000 адым ясарга тиешләр. Моны барысы да башкара алмаска да мөмкин. 6-7 мең адым атласалар да яхшы дигән сүз. Форум иртәгә дә дәвам итә. Кунаклар азык-төлек департаментына һәм берничә мәктәпкә дә барачак. Чулпан Касымова, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Сарман районында яшәүчеләрнең күпчелеге татарлар, туган телдә нибары 54% бала гына белем ала. Ни өчен шулай һәм моны ничек хәл итәргә? Бу хакта Җәлил бистәсендә туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышланган утырышта фикер алыштылар. Аны Татарстан премьер-министры урынбасары Васил Шахразиев алып барды. Шулай ук Тукай һәм Зәй районы башкарма комитеты җитәкчеләре дә катнашты. Балаларны татар мөхитенә җәлеп итү өчен нинди проектлар уйлап табалар соң? Нәрсәләргә игътибар җитми? Тулырак халдагы материалда. Сарман районының Ләшәү тамак мәктәбе каникулда да гөрләп тора, кунакларны балалар каршы ала. Хәзер монда 56 бала укый, 3 ел элек нибары 28 булган. Балалар саны артуының сәбәбен ни кадәр гаҗәп булмасын, заманча ремонт белән аңлаталар. Шуннан соң монда материал техник базаны яңарталар. Нәтиҗәдә ата-аналар бу авылдан гына түгел, күрше Җәлилдән дә балаларын монда китерә башлый. Аларны автобус йөртә, 94% татарлар. Күңелдә бүтән җирләрдән именно татар мөхитенә җәлеп итү йөзеннән проект эшләнде. Ул проект безнең мәктәбебез диварларында күрәсез аны. Алар татар язучыларының әсәрләре аша балаларга матур әхлакый тәрбия, табигатькә карата мәхәббәт, туган якка карата мәхәббәт
Кунакларның икенче тукталышы күрше Җәлилдәге гимназиямында 534 укучы. Күпчелеге атнасына 3 сәгать татар телен өйрәнә. Туган телдә аралашу даирәсен арттыру өчен районда балалар телевидениесе дә эшли. Туган телдә һәм елына башлап күпме чаралар үтә, алга таба да планлаштырыла бу чаралар. Сарман районында 18 милләт вәкиле яши, 93% татарлар, 2000-нан артык рус, 134 үзбәк, 55 чуаш, 50 таджик кешесе гомер итә. Түгәрәк өстәл утырышында халыклар бердәмлеге елында үткәреләчәк чаралар һәм туган телдә белем бирү хакында сөйләштеләр. Аерым мәктәпләрдә татар телен өйрәнүчеләр 90%-тан артса да, гомумән район буенча күрсәткечләр түбән. Ни өчен дип кызыксынды Васил Шайхразиев. Что мешает? Почему 54%? Күпчелек дәресләрдә әйтеп булмый гел русында ул баралар дип китаплар буенча терминнарны китап русча барсалар да әгәр фазыр дәресләрдә тотыша баралар. Тукай районында исә балалар бакчаларында татар төркемнәре җитми, 35% бала гына туган телдә тәрбияләнә. 7 зур балалар бакчасында да татар төркемнәре ачылмаган. Для вас 35% вы считаете это нормально? Нет, не считаю нормально. Балалар бакчасына баргачтан балалар әти-әниләр, тәрбиячеләр белән бергә уга кул тушып, җырлап, сөйләп, мәктәпкә барырга тиеш. Әгәр дә без 7 яшькә хәтләгән бирүбез икән, белем, тәрбия һәм тел беренче класста уже поздно. Зәй районында исә проблема тагында кискенрәк, анда нибары 17% бала гына татар телендә белем ала булып чыкты. Хәлне уңайга үзгәртү өчен моның сәбәбен ачыкларга һәм ата-аналарның фикерен өйрәнергә кирәк ди Васил Шайхразиев. Это же не для того, чтобы кого-то поругать, а мы хотим видеть реальную картину. Бу мәсьәләләр контрольгә алыначак. Сарман районыннан Айгөл Бәдрезинова, Филиза Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа гасыр каналы. 5 июньдә барлык мөселманнар өчен мөһим вакыйга изге Болгар җыены узачак. Быел ул аеруча көтеп алынган, чөнки узган ел пандемия сәбәпле җыен булмаган иде. Оештыручылар чарада 40 меңгә якын кеше катнашыр дип көтә. Чит илләрдән, Россия төбәкләреннән дин әһелләр дә булачак. Анда күптәнге традиция буенча Татарстан җитәкчелеге дә катнашачак. Изге Болгар җыены 1989 елдан башлап уздырыла. Ул Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә багышлана. Традиция буенча чара иртәнге 8дә Коръән укудан башланып китәчәк. Шуннан соң дәвам итеп инде официальның ачылышы булачак. Шәригать бүлеге үзенең эшчәнлеген иске мәчет җирлегендә алып бара. Шунда халыкка үзебезнең тарихи йолаларны, дин мәсьәләләреннән аермалы булакларны барсында шунда җиткезеп аңлатып барачаклар. Һава торышы яхшы булган очракта оештыручылар җыенга 40 меңгә якын кеше килер дип көтә. Босния һәм Герцеговина, шулай ук Төркмәнстан мөфтиләренә чакыру юлланган. Катнашучыларның 1200-е инде иртәгә Казанда булачак. Башкалада Россиянең татар дин әһелләре форумы башлана. 3 һәм 4 июньдә 72 төбәктән килгән делегатлар милләт һәм дин тормышына багышланган чараларда катнашачак. 4 июнь көнне безнең Казань экспонда Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов катнашында пленар утырыш узачак. Пленар утырыш алдыннан шулай Казань экспода бу безнең менә беренче тапкыр милли тормыш һәм дин аталучы аерым шулай күргәзмә булачак. Изге Болгар җыены милли бәйрәм дәрәҗәсенә җиткән чара ди оештыручылар. Катнашучылар өчен күңел ачу программасы да әзерләнә. Намаз уку, хатын-кызлар өчен яулык бәйләү дәресләре, күргәзмәләр, билбау көрәше булачак. Музыка концерт программасы Кеше Манара янында тәүбә намазы, Җәмигъ мәчете мәйданында көндезге намаз һәм тыюлыгында булган бөтен музейлар көн буе алар эшләячәк. Быел җыенга барып җитү өчен аерым маршрут оештырылмый. Катнашырга теләүчеләр су юлы буйлап теплоходта, Болгарга йөри торган автобусларда яки шәхси транспортта килә ала. 8 меңгә якын кеше өчен палаткалы алан оештырылачак. Киләсе елда Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул иткәнгә 1100 ел тула. Аны Россия дәрәҗәсендә зурлап билгеләп үтәчәкбез. Быелгы изге Болгар җыенында катнашучылар белән әлеге мөһим вакыйгага әзерлек турында да фикер алышачаклар. Илгиз Шәкүров, Марат Зәйдуллин, Яңа гасыр каналы. Бүген опера һәм балет театрында Рудольф Нуриев исемендәге фестиваль тамамланды. Гадәттәгечә аны 2 гала-концерт белән төгәллиләр. Бүген аларның соңгысы. Анда фестивальдә катнашкан һәр коллектив үзенең иң яхшы балет биюен тәкъдим итте. Пандемия сәбәпле сәхнәдә бары тик Россия театрлары артистлары гына чыгышы сауга карамастан фестиваль программасы Big Boy иде. Марин театрыннан 2 премьера, 1001 кичә һәм Спящая красавица спектакльләре. Нуриев фестивале программасына беренче тапкыр милли балет Алтын Урда әсәре дә кертелде. Моннан тыш тамашачыга репетицияләргә килергә мөмкинлек тә булган иде. 3 атна дәвамында барган фестивальдән тәэсирләр бик күп.
Мин фестивальның үзен әлегә алмадым. Гала-концертка билетларны авыр итеп таптым, дип әйтергә була. Фестивальләр бик кирәк. Мин монда фестивальләр күбрәк булсын дип уйлыйм. Менә мин шәхсән баламны бүген халыкара мәдәнияте белән таныштыру өчен шушы фестивальгә алып килдем. Бүгенгә менә шундый хәбәрләр иде, барыгызга да уңышлар һәм иң мөһиме, сәламәт булыгыз. Туган җирең Идел буе, һәр телнең бар туган иле. Туган җирең кебек назлы, җырдай моңлы татар теле. Назар Нәҗми. Каждый сам решает, что лучше. Весомый процент на остаток и бонусные мили. Кэшбэк настоящим золотом за все покупки. Бонусы на заправках и в такси. Все карты от Акбарсбанка созданы для лучшей жизни. А вы выбираете свою. Лучшую именно для вас. Живите лучше. Акбарсбанк. Хезмәт хакы кимеде. Кредит түләп булмый. Банкрот центрга шалтыратырга вакыт. Татарлыктан татар һич гар итәрме? Кеше исмене инкар итәрме? Татарлыкта татар угылы татармын. Татар түгел диме? Башың ватармын. Дәртмән. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым. Сезнең гәнәчнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Яңа аш бүлмәсе кирәк икән, сузмагыз. Данил Мастерга кичектереп түләү шарты белән заказ бирегез. Бар тик июнь азагына кадәр китереп бирү, фатирга кадәр менгерү һәм җыю бушлай. Аш бүлмәсенең иҗды проектын мөрәҗәгать иткән көнне күрергә мөмкин. Данил Мастер, телефон 260 766. Готовые квартиры в Иннополисе от 3 миллионов 950 тысяч рублей. Заезжай и живи. Мебель и бытовая техника в подарок. Осталось всего 15 квартир. Подробности на сайте jkunicum.ru и по телефону 556 59. Успей купить квартиру в самом инновационном городе России. Иннополистан фатир алырга телисезме? Хәзер бу мөмкин хәл. Кирдә яши башлам. Фатирлар 3 миллион 950 меңнән. Ашыгыз 30 фатирдан азрак калдым. Шалтыратыгыз телефон 556 59. Торак комплексының сайты jkunicum.ru. Әмнә хәзер һава торышы турында. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулы Азнакайда аязучан болытлы һава 17 градус җылы. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама Яршалы, Алабугада кояшлы, температура 19 градус. Төньяктан Актаныш Агржи Менделеевскида аязучан болытлы, җылылык 18 градус. Төньяк көнбатыштан Арча Кукмара Балтачта кояш сөендерәчәк, явым-төшемнәр көтелми 17 градус. Көньяк көнбатышта Болгар буе Чүпрәлдә аяз, явым-төшемнәр көтелми, температура 19 градус. Чистая Нурлатмамада Ширмешәндә аязучан болытлы һава 18 градус җылы. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмат. Сезонлы аллергия яз һәм җәй җитү шатлыгын бетерергә мөмкин. Блогер 3 аллергиядан Европа препараты. Блогер төймәсе авызда бик тиз эреп бетә һәм аллергияның төп билгеләре булган томау төшү, күздән яшь агу, шешенү һәм кычытынуны бетерә. Сихәте бер тәүлек дәвамына җитә. Яхшы протест читтә торсын. Без буны хәтта некроз стадиясендә дә торгызырга сәләтлебез. Операциясыз бортик бер укол ярдәмендә. Хәзер үк доктор Ос медицина үзәгенә ярты бәясенә кабул итүгә языл. Доктор Ос федераль шелтәрнең медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 12 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 70 меңгә якын операцияның кирәге калмый.
Мәркәзебез Казанда аязучан болытлы һава, явым төшемнәр көтелми, көндез 18-20 градус җылым. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 756 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 40%. Җирнең магнит кырытыныш. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмат. Санчи Кытай традицион медицинасының хәзинәсе. Энергия бирә, иммунитетны ныгыта, йокы сыйфатын яхшырта, хәл кертә, арыганлыкны бетерә. Санчи сәламәтлек һәм озын гомер чыганагы. Фармлен даруханәләреннән сорагыз. Әлегә менә шулай иде, исән-имин булыгыз.